Булай инде фактлар һәм энциклопедия кебек Рамил Эшен көмеш коңгырауда димәк бер рубрика ачып җибәрәбез дисәк, дөрес булмый инде, бар инде бездән дә рубрикалармы? Дөнья кызыклы безләргә. Кызык дөнья дигән, димәк хайваннар, илләр, Аңладың бер аны. Без синнән көтеп калабыз инде темалар, әйме? Нәрсә сиңа кызык? Һәм үзең дә язып кайсың инде. Яме? Кем үзегезнең Газетага. үзегезнең газетага чыгарасыз, аннары көмеш коңгырауда җибәрәсез. Җибәрәбезме көмеш коңгырауга? Ярый, алайса җибәрәбез дигән шунда. Кайсын? Миңа туган әби Салават күпере, алар. Бүтән месяц у меня, яңаларны заказывать итә. То есть кайчандыр мин Салават күперсез калдырган юк. Аны да укыгач, өйрәнәсең инде. Анда бүтән әйберләр бар, то есть краскалар, анда наклейкалар, бүләкләр тыгалар. Менә хәзер үзегезнең мәктәп газетасын уйлыйсыз инде. Күрдегезме? Нәрсәләр яратасыз сез, димәк? Безнең мәктәп газетасында да сез яраткан әйберләр булырга тиеш бит инде, димәк.